Мөхәббәтне табу җиңел, авыррак саклауы, гомер буе югалтмыйча бергә атлауы. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Бәхетне саклауы җиңел, онытырга язмасын. Ялгыш эш тиенгә сатсаң, алтынга ала алмасын. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Тормышны атлауы җиңел, син янымда булганда. Мәхәббәт белән бәхетем янәшәмдә торганда. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Иреннәр иренгә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Язмышлар язмышка кушылу.